Камал театрында крәшінләрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле «Гыргыри кияүләре плюс» дип аталган театральләштерелгән тамаша күрсәтте. Бу спектакльнең озын гомерле булу серен Мөршидә Җиһан белә. Палы ролен уйнаган Елена Григорьева тумышы белән Мамадыш районының Владимир авылыннан. Шуңа крәшен халкының гырыф-гадәтләрен яхшы белә. Артистка 100 яшәр әбәйне шул кадәр табигый, гади, гадәти итеп ачты ки, ул һәр крәшен авылында булган үткен тапкыр карчыкны бөтен тулылыгында күз алдына бастырды дип бәя бирде әдәби тәнкыйтьче Әлфәт Закирҗанов. Елена Григорьева артистка түгел бит мин дип баштарак икеләнеп тә калган. Булдыраларыбыз микән дигән курку бар иде. Мин әйттем, булдырабыз дип әйтсәк, булдырабыз дидем. Аллага шөкер, менә әле хурлаганнары юк. Нинди хурлау булсын, киресенчә, әлеге спектакльне карарга килгән яшьләр без дә туйны шушылай үткәрәсебез килә дип мөрәҗәгать иткәнен сөйләде Микуш ролен уйнаган артист. Димәк, режиссер һәм Бәрмәнчек артистларының күмәк иҗаты максатына ирешкән. Спектакльгә әзерлек барганда без инде ансамбль белән төпләнеп, бик зур эш башкарып, бер-беребезгә булышып, шушы зур спектакльне оештырып, күп көч салып тамашачыга тапшырабыз. Камал театрында әлеге спектакль 3нче тапкыр күрсәтелә. Элеккеләрендә Гыргыри дәдәй булып Николай Дунаев уйнады. Бу юлы Хәйр Фатыйха биреп ролен Олег Фазылҗановка тапшырган. Ул да крәшен халкының сөйләм үзенчәлеген, йолаларын кичкенәдән өйрәнеп үскән. Миңа бик якын бу, чөнки мин үзем Крәшен авылында үстем. Безнең чиста Крәшен авылы, минем әнием Крәшен, әтием татар. Шунлык белән миңа монда уйнау бик авыр түгел. Чөнки мин Крәшеннең бөтен душасы, бөтен җанын белән, тәнен белән шушы йолаларны күреп үстек, шушы йолаларды үзебез башкардык. Без бәхетле шул яктан, мин аларны күрдем. Үзем шул йолаларда катыштым. Хәзерге яшьләргә менә шуны биреп калдырасы иде. Бәрмәнчек ансамбле оешкан көннән алып үзенең йола гадәтләренә, традицияләренә гаять игътибарлы булып, аны бөтен матурлыгында яңа буыннарга җиткерергә тырыша. Әлеге спектакльдә шуның бер чагылышы. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.